Ауылы жерлігіне 2 ауыл кіре. Бұл жерлікті біздің енді Совет женщин, Общество инвалидов, Совет ветеранов, Ок Колпақ ұйышмасы ішлей, Совет отцов, біз еңа сойлап қойдық мұны, молодежный лидер, һәм дыйынды, дейбіз енді, һәм пожарный дружина бар енді бізде. Һәм бұл советлар біздің бик яхшығына эшләп килгән. Шулай ук әдәп, әхлак, тәртип буенча үзләренең эшләрен бик нык алып баралар. Инде мәчеттә үткәрелгән чараларда да менә безне чакыралар, оешма җитәкчеләрен чакыралар. Без инде үз чиратыбызда бүләк кирәк булса бүләген алып, матур сүз кирәк булса матур сүзләрне алып, алар янына барырга тырышабыз. Һәм инде менә быелгысы елны бит инде без экология елы дибез. Авылда шушы оешмалар инде барыбыз да җыештыру планын керттек 2 айлыкта. Үз теләге белән каратучылар бармы? Үз теләге. Барам кешеләрдән. А дом престарелых? Дом престарелыхка урнаштырган бармы? Дом престарелыхка барышым бит анан гел бер туганда Бер тугандагыларга тиештигиле. Біреуні урнаштырдық, Юк, аңардан да түгел, букса, юк, монсы белән Туганнары есть, просто икенче шәһәр. туганнары бар, юк, менә мин урнаштырдым бер көнне. Совсем, чтобы родственников не было. Ну, бар андай бер әйе. Ну, менә юк иде аны, яннары җирләгәндә килеп чыкты уже туганнары. Бу бик Опять өзінің примерларын айтам, мен әлкәйгә закрепляткәннәр инде монда Павел Совет председатель бар, Радик Харис, Атлер. Оның мен анардан сұрадым. 5 сыйырың болса бұйрытна. Менә нете фермерче белән башлады. 5 сыйыр белән китеп, менә 2 ел эчендә почти 40-ка җиткерде. Эшләргә кирәк, конечно. 5 сыйырың болса, то есть менә әйттем, башлап җибәрсәк, барысына да ярдәм итәрбез дигән.